Яңа таныштык, Расул блогер, и сез дә блогершы. Мин сезне беләм, тоже сезгә дә подписан, аңа да подписан. Вот. Без әзрәк сезнең белән язышып алайык. Исемегез Фәгыйлә минем исемем. Фәгыйлә, да. А мин Горизонт Офык, мин тоже блогер. Субханалла, сез кайсы яктан? Без Самарадан килдек. Вот, Расулның Донбасста йөргәннәрен карап тордык. Вот. И менә Ильяс Халиковны күрдек, безнең мөнәҗәтче, безнең татар мөнәҗәтчесе. Рафик Бадамшин, Булгар турның представителе Самарада. Безнең Самараның иң күркәм имамы. Кайчан Самарага кунакка чакырасыз? Самар, сезне Фәгыйлә, сезне мин карап торам сезнең мине, блогны бер берсен дә калдырмыйча. Бөтен лайклар куям. Рәхмәт яусын. Бик матур алып барасыз. Вот, йөрдегез авылларда төшереп. Вот, иншалла, шушы җәйне без сезне телефоннарны хәзер алмашабыз и чакырабыз үзебезгә кунакка. Рәхмәт. Менә Расул хәзрәт Ульяновскийдан баш имам килде тоже. Менә монда бөтенебез җыелабыз хәзер.